Вакыт. Assalamu alaikum. Şinanda hoş indi ol musulman bolgan kişiňe faras gamal. Haminde Allah rahmeti bilen mine şuşa jerlikke kelip şuşa hoş seferlerin ötüp indi pek zor kuwanyş boldy. Şinanda koňul rizygy, ruhy rizyk alıp şuşunda musulmanlaryň birdemligin birge şuşa barысы da şuşa Allah'ın yurtunda kelip anda ibadat kılıp birsine birisi selam berip şinanda şuşa birdemlik birge kişini görsetip elbette şinanda koňul üçin işki dünýä üçin ruhyat üçin şinanda zor kuwanyş indi. Haminde elhamdülillah mine şuşa ýerge kelip Allah rahmeti bilen şuşa seferlerini ötdik. Indi Allah Teala kabul etsin. Gelecekte de şu şeylere kelip ruhy rizyk alarga nasip bolsun. Haç gıybetinde iň awry nerse boldy siziňçe? Әле инде авырлыклар булды дип мин әйтә алмыйм. Шуннан инде беренче чиратта нинди сәфәр булса да үзенең нәфсе белән көрәшү инде ул. Булай әйткәндә, әлхәмдүлилләһ шуннан да җитәкчеләр тарафыннан да хач тур номерте хач тур ягыннан да бик зур ишканлык күрсәтеп тора. Шуннан да инде мөмкинлекләр бу гостиницада булды, Минада, Муздалифада булуларда, Арафада булуларда, барсы да инде автобус белән тәэмин итүдә ашату һәм инде кешенең инде шуннан да менә бу теге көндәлек рәвешле тормышын алып барага ул мәсьәләләр хәл ителгән. Шуннан да инде монда менә аларга бик зур рәхмәт, бик зур оештыру эшләре алып барылган. Бездән инде әлбәттә гыйбадәт кылу һәм инде куандырганы шул харам мәчетенә якын булу, ул әлбәттә инде тагын да бер зур куаныч. Көн саен җыеп барып гыйбадәт кылып кайтырга тагын да бер зур инде мөмкинлекләр бар. Белүемчә 2009 елда сез инде беренче тапкыр хаҗ кылган идегез. Бу сезнең икенче хаҗыгыз. Элек беренче һәм икенче хаҗны чагыштырып карасагыз, менә нинди аермалар бар? Һәр сәфәрнең үзенчәлекле инде беренче чиратта иң күңелгә төшү шул бик зур үзгәрешләр Мәккә шәһәрендә. Бик зур төзелешләр, Аль-Харамның зураюы, ул инде менә дөнья күләм мөселманнарның артуы сәбәпле инде менә шушы Сауди дәүләтендә шушы мәчетне улайту ул әлбәттә зур куаныч. Чөнки инде кеше килгәч, ул инде тиешле рәвешле гыйбадәтен кылырга тиеш, берсенә берсе сәлам бирергә тиеш, аңа инде әлбәттә мөмкинлекләр ачылган, әлбәттә әле төзелеш бара. Аларның инде 2030 елны тамамларга тиеш, Алла Таала инде бер насыйп итсен, киләчәктә төзелеп беткәчтә бу күрергә. Аннан соң бик зур үзгәрешләр менә бу әйтик автобус белән тәэмин итү мәсьәләсендә. Чыннан да менә 9 ел белән чагыштырганда, чыннан да бик зур үзгәрешләр. Оештыру мәсьәләсендә дә менә бу бару, кайту мәсьәләләрдә чыннан да инде мин әйтәсем килә. Оештыру мәсьәләсендә һәм инде кешене менә әйткәнемчә шушы үзенең şahsi мәсьәләләрен хәл итәргә бик зур эшләр эшләнгән. Инде киләчәктә шушы эшләрне алып барып, Татарстан һәм инде үзебезнең күрше булган республикаларда шушы тур оператор белән инде безгә эшләргә насыйп булса, шуңа инде Аллаһ Таалага хәерлесен телисем килә һәм уңышлар телисем килә. Сез быел тормыш иптәшегез белән хаҗ кыласыз, шулай бит? Аның исемен атап үтсәгез иде һәм аның беренче хаҗы булу һәм хисләре нинди? Мин бу ел инде иптәшем белән Симбикә Альберт кызы белән иптәшем белән инде хаҗ кылыйм. Ул инде табиб булып эшли шул мөселманда. Чыннан да инде менә исламга килгәч, исламга кайткач, теләге булды һәм инде Аллаһның рәхмәте белән насыйп булды. Дәүләт җитәкчелегенең ярдәме белән дә шушы сәфәргә барып кайтырга. Чыннан да аның өчен дә әлбәттә зур куаныч инде, зур хисләр дип әйтәсе килә. Чөнки беренче тапкыр гомереңдә Кабатулла күрәсең, беренче тапкыр Харам мәчетен күрәсең, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллямның мәчетен күреп, чыннан да аларда гыйбадәт кылу мөмкинлекләре, шушы хаҗ, Мина, Муздалифа, Арафа җирләрендә булу әлбәттә инде зур хисләр. Зур хисләр. Шуңа күрә инде иптәшем дә бик зур хисләнеп, менә инде көн саен бергә үзебезнең фикерләребез белән бүлешәбез, аралашабыз. Әле әтием дә, әнием дә дуга кылып тора инде. Аларның да инде килергә насыйп булсын, балаларым белән дә килергә насыйп булсын. Шуңа күрә инде бу безнең өчен зур, гаиләбез өчен зур куаныч. Инде дәвамлы булсын, Алла Таала инде хаҗларыбызны кабул итсен. Сер булмаса, хаҗда, бигрәк тә Гарәфәдә нинди тугалар кылдыгыз? Әлбәттә инде беренче чиратта иминлек. Кайсы гына дәүләттә яшәсәк тә, кем белән генә эшләсәк тә, әлбәттә инде кешенең шәхси дөньясы ул иминлек тәэмин итү. Иминлек инде бу дөньяның да ахирәтендә иминлеге.
Шуңа инде нинди генә авырлык килсә дә, Алла Тәгалә инде күтәрә алмасын, сынаулар бирмәсен. Дәүләтебезгә, дәүләт җитәкчелегенә, халкыбызга иминлек теләп, инде матур итеп тормыш кылырга насыйп булсын, булган әйбергә шөкер кылып, матур итеп булган тормышның бу дөньяда, ахиратында куанычларын күрергә насыйп итсен, дип дуалар кылдык инде. Дуаларыбыз кабул булсын. Амин, шулай булсын. Издирахмат. Ассаламу алейкум.